Өфі Фән һәм технологиялар университеты төрки телдер буенча халыкара олимпиада үткәрә. Һаумыһыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Өфі Фән һәм технологиялар университетының башкорт филологияһы, шәркият һәм журналистика факультеты деканы, филология фәннәре докторы, профессор Гөлфирә Абдуллина. Һаумыһыгыз. Хәерле көн. Гөлфирә Рифовна, төрки телдер буенча олимпиаданы игълан иттегез һәм шунда ук көнсыгыш телдәре буенча олимпиада игълан иттегез. Айырма охшаш яктары нисегрәк? Әйе. Менә бу төрки телдәре буенча олимпиада, ул безнең халыкара кимәлдә башкорт филология, шәркият һәм журналистика факультеты тарафыннан үткәрелә. 7нче тапкыр бездә төрле сит илләрдән дә катнашучылар була. Шул исәптән әлбиттә башкорт теленә игътибар. Менә кәмендә бер 4-5 төрки теле шунда катнашучы буларак теркәлә. Ни өчен ошо олимпиаданы без оештырабыз? Ул дистанцион форматта оештырыла. Әгәр дә мәсәлән безнең төрки республикаларда, элекке союздаш республикаларда яшәгән милләттәшләребезнең балалары башкорт телен өйрәнергә теләһә, менә ошо рәвешле дистанцион булгас уларга килеп торырга кирәкмәй. Ошо рәвешле улар тест сорауларына җавап биреп, төрки телләре буенча олимпиадада катнашу хокукына ия. Бынан алда олимпиада үткәргән вакытта без шуга игътибар иттек. Иң күп катнашучылар Казакстандан була, Кыргызстандан була, Үзбәкстан республикаһыннан. Безнең кафедрала көнсыгыш телдәре буенча, башкорт теле буенча без махсуслашкан кафедрабыз бар. Менә шунда эшләгән укытучылар, улар күпселек төрки телләрендә иркен аралаша һәм яхшы аңлай. Әйтәйек, безгә үзбәк телендә ниндидер тест сораулары тәкъдим иткәнбез икән, үзбәктәр дә катнаша, казактар да, без уларның сорауларына җавап бирәбез. Ягъни бу факультеттың үзенең алып барган олимпиада, эшләгән олимпиада һәм җиңүчеләр һезгә укырга килә ала. Әйе, улар безнең факультетка укырга инәлә, филология юнәлешенә кинәнеп укып, хәтта безгә укырга ингәндәр бар. Димәк, килгәндәре бар. Бар. Бу безнең Төркия дөньяһын берләштерү максатында оештырылган ошондай бәйгеләребезнең береһе. Ничәнче класстан катнашырга мөмкин бу олимпиадада? Унда 9нчы, 10нчы, 11нче класс балалары катнаша, хәтта 7нче класслар өчендә биремдәр бар, әмма уны һирәк күзәтелә. Бунан тыш унда хәтта урта һөнәри белем бирү учреждениеләре, ягъни колледжларда укыган студентлар да үзләренең белемнәрен һанап карый алалар. Шулай кыза көнсыгыш телдәре тиник, ул инде востоковедение, Африка телдәре буенча ла, алар ничек үткәрелә? Димәк, шундый белгечләр дә бар. Дөрес, әйе. Менә бу олимпиаданың көнсыгыш телдәре олимпиадаһы, ул да халыкара кимәлгә ия. 7нче тапкыр үткәрәбез шулай ук. Улар хәтта бер гөн аралыгы менән генә үткәрелә, бере 5нче мартта, икенчесе 6нчы мартта. Белүегезчә, безнең факультетта 6 көнсыгыш теле өйрәтелә. Ул гарәп, фарсы, төрек, Кытай, Корея һәм япон телләре. Менә ошо 5 тел буенча без 6нчыны төшереп калдырабыз. Фарсы теле буенча нишләптер теләүчеләр юк, Ирандан безнең катнашучылар юк. Менә башка телләр буенча безнең укытучылар оештыра. Ошо кафедрала, шәркият кафедраһында безнең кытайлылар укыта, Корея белгечләре укыта, төрек, гарәп телләре буенча ошо илдәрдә стажировка үтеп кайткан бик тәҗрибәле белгечләр эшләй. Һәм катнашалармы? Һәм катнашалар. Унда әлбиттә шул илдәрдән катнашалар дигән һүз түгел, унда ошо телдәр менән кызыкканучылар катнаша. Мәсәлән, Өфөнең төрле тел буенча махсуслашкан гимназиялары бар. Республиканың төрле кала һәм районнарында ошо телдәргә игътибар бик көчәйде хәзер. Айруса Корея кинофильмдары сыккас, менә үзегез дә күрәһегез, яшьтәр шул тиклем Корея биюдәрен бейдер һәм шул аркылы тел менән дә нык кызыкканып китәләр. Һәм Кытай теле шулай. Кытай теле шул тиклем әле көнүзәклеген, менә көнүзәк, уның менән бөтәһе кызыккана дип әйтһәм дә хата булмас. Менә хәтерләйһегездер әле безнең хәтта Башкортстан Республикаһының мәгариф учрежденияларында ла элек 2 тел укытыла иде. Беренчесе, мәсәлән, беренче сит теле ул инглиз теле иде, икенчесе немец теле иде. Хәзер шул немец теле урынына Кытай телен индерү хакында сүз бара. Һәм күпләп атасларда балалар өчен хайлай, буны инде күзәтәбез мәктәпләрдә. Әйе, түңәрәктәр эшләп килә әле. Димәк, бу олимпиадада катнашучыларга һез мохтаҗ түгел, улар күп дип әйтергә кирәк. Улар күп, ысынлап та күп, ихтыяҗ бар. Гөлфирә Рифовна, январь айында һез үзегез башкорт теле буенча төбәк ара олимпиадала баһалама агзаһы булып ултырган сакта тагыла бер игълан булды. Төньяк көнсыгыш телләр буенча
олимпиаданың һайлап алу этабы үтте. Әйе. Нисек буталмаска башкорт теле буенча бына инде 3-нчеме, 4-нчеме төр олимпиада килеп сыга. Буга һөйнрегенәгрәктер дип уйлыйм. Тимәк, башкорт теленә игътибар көчле. Менә һез әле әйткән төбәкара олимпиада башкорт теле буенча уны республикабызның мәгариф һәм фән министрлыгы оештыра. Хәзер инде ул 3 ел үткәрелеп килә. Һәм ошо олимпиаданың еңүчеләре Башкортстан Республикаһында урынлашкан югары уку йортларына укырга ингәндә ташлама менән файдалана алалар. Әгәр дә еңүче икән, я булмаһа призлы урын яулаучы икән, ул 10 балдан алып 3 балга тиклем өстәмә бал алу хокугына ия. Ул да һәйбәт укырга ингән вакытта. Ә бына көнсыгыш телләре буенча төньяк көнсыгыш олимпиадаһы, уның дөрес атамаһы, ул инде федераль кимәлдә үткәрелгән олимпиада. Уның үткәрелә башлауына хәзер 3-нче ел, без 3-нче ел рәттән башкорт теле буенча, уның беренче юнәлеше бар. Ошо төньяк көнсыгыш олимпиадаһының башкорт теле буенча без төп майдансык булып хезмәт итәбез. Өфе фән һәм технологиялар университеты. Башлап кына ибәргән вакытта ул Рәсәй буенча 6 гына вуз хайлап алынгайны. Шул исәп үткәрү өчен майдансык. Менә һәм без шул исәптә булдык. Өфе фән һәм технологиялар университеты ул вакытта без Башкорт дәүләт университеты дип атала инек әле. Хәзер 3-нче ел рәттән үткәрәбез. Тәүге елда онда катнашучыларның саны 200дән сак кына артык булгайны. Былтыргы дөйем катнашучыларның саны 500дән артты. Ә быел инде ошо төньяк көнсыгыш олимпиадаһында катнашучыларның саны 860ка җитте. Бына был беренче этап хакында һүз бара. Һез дөрес әйтәгез, әле генә уның хайлап алу этабы тамамланды гыйнвар аенда һәм 1 мартта ошо төньяк көнсыгыш олимпиадаһының йомгаклау этабы үткәрелә. Ул шулай ук Өфе фән һәм технологиялар университетында оештырыласак, унда 2нче турга үткән 340тан артык бала. 347 булса кирәк. Менә без уларны хәзер үзебездә кабул итеп, тәүге этап ул онлайн рәвештә үткәйне, уның махсус платформаһы бар ошо олимпиаданың. Ә менә хәзерге этапта инде без уларны аудиториялар буйлап ултыртып, 8нче, 9нчы, 10нчы һәм 11нче сыйныф укучылары олимпиада биремнәрен үтәячәктер. Әгәр дә инде ошо 2нче этапта еңеп сыкалар, ә ул нисәгеш икән, бер 30% буласак, 2нче этапта мәсәлән безнең 347 кеше катнаша икән, шуның 30% еңүчеләр исәбенә инәсәк, еңүчеләр һәм призлы урын яулаучылар исәбенә. Бuna улар инде бәхеткә сорналып кына торган укучылар тыйм. Чөнки ни өчен шулай? Мин уларга шундый ак көнләшү белән карайм. Беренчедән, мәсәлән, ошо 8нче, 9нчы, 10нчы, 11нче класслар катнаша дип әйткәйнем. Һин 8нче класста ошо олимпиаданың еңүчесе булганһың икән, 4 ел дәвамында һинең һөҙөмтәләрең хаклана. Мәсәлән, һин 9нчы, 10нчы класста бу олимпиадада катнашмай торырга мөмкинһең. 11нче классты тамамлагас, ошо 7нче класста булган еңүче дипломы менән укырга ингәндә ташлама менән файдалана аласың. Укырга ингәндә? Ул гомумән буна булай дөресен әйткәндә, ул Рәсәйнең төрле уку йортларына барырга мөмкин. Ләкин унда һинең башкорт теле буенча олимпиаданың һөҙөмтәләрен алалармы, юкмы? Уны югары уку йорты үзе билдәләй. Һәр уку йортының кабул итү имтихандары буенча махсус кагыйдәләр йыелмаһы бар. Ул ел һайын яңгырып тора. Менә мәсәлән, Өфе фән һәм технологиялар университетына укырга ингән вакытта, әгәр дә урыс теле буенча һинең бердәм дәүләт имтиханының балы 75тән дә кәм түгел икән, һин тимәк бәхеткә сыналган кешеләр исемлегенә инәһең. Тимәк һин автоматик рәвештә, имтиханһыҙ рәвештә укырга инеп китәһең филология юнәлеше буенча һәм педагогик белем бирү юнәлеше буенча. Мәсәлән, башкорт инглиз бүлегенә һәм башкорт Кытай бүлегенә. Имтиханһыҙ бөтөнләй һинең хатта ошо, мәсәлән, безнең башкорт Кытай бүлегенә укырга инер өчен имтихандар 3. Беренчеһе урыс теленнән, икенчеһе йәмгыятьте өйрәнү фәненнән һәм өченчеһе башкорт теленнән. Әгәр дә һин олимпиада еңүчесе икән, ошо 3 имтихандың берен дә бирмәйһең, тапшырмайһың. Шул килеш укырга инһәң дә китәһең. Бик зур мөмкинлектәр бирә сынапта бу олимпиада. Буның менән генә сикләнмәй бит әле. Бул бәхет. Бул бәхеттең хәзер артаманғы оҙайлығы бар. Ул студент булып безгә укырга ингәс, безнең Өфе университетының талаптарына ярашлы, ул 1 ел дәвамында 58 мең стипендия алып укып. Айына 58 мең. Исәпләп карайык әле. 10 ел буена ул кәмендә 580 меңлек байлыкка ия була, шулай бит. Бунан тыш бит әле уның үзенең стипендияһы бар. Ул югары стипендия алып та укырга мөмкин.
Һәм ошо университет хакында һүз йөрткәндә башкорт филология, шәркыят һәм журналистика факультетына укырга ингән студентлар Мына шу беренчедән укырга имтиханһыз инә, икенчедән 57 мең стипендияла һәм өченчедән булда бик матур шартларның береһе ул кунакхана тибындагы дөйем ятакка урынлаштырыла. Унда яңа ятак шулай. Яңа ятак, унда 2 генә кеше яшәй бер бүлмәлә. Уларның бер 4-5 кешеһенә кер юу машинаһы куелган, үзләренең бүлмәһендә ашарга бешерү мөмкинлеге бар һәм башкалар. Гомумән бик шәп шарттар, ысынлап та көнләшеп карарга мөмкин. Гөлфия Рифовна, сөнки иҫләйбеҙ, мәктәптә укыган саҡта беҙҙең өсөн бер генә олимпиада ине, һәм ул республика буйынса башҡорт теле мәҙәбиәте олимпиадаһы ине. Ә хәҙер инде уҡыусылар өсөн мөмкинлектәр киңерәк, олимпиадалар күберәк. Катнашыусыларҙың кимәле ниндәй һуң? Сөнки хәҙер әйтәләр, бына хатта ауылдарҙа ла балаларҙың теле рус телендә асыла тиҙәр. Был интернет йоғонтоһо тиҙәр, башҡа сәбәптәрен дә әйтәләр. Нисек бағалайһығыҙ? Бына әгәр дә беҙ башҡорт телен төбәгәр олимпиаданы Мәғариф һәм фән министрлығы ойошторған олимпиада хаҡында һүҙ йөрөтһәк, унда балаларҙың хатта һөйләү телмәрен дә тикшереп ҡарау мөмкинлеге бар. Ягъни улар менән әңгәмә ҡорола, төрлө диалогтар тәҡдим ителә, ниндәйҙер тема тәҡдим ителә лә, шуға улар үҙҙәренең фекерҙәрен еткерәләр. Уҡытыусылар ултыра, жюри составы инде баһалама комиссия ағзалары. Ә бына был Төньяҡ көнсығыш олимпиадаһында әлбиттә беҙҙең улай һөйләү телмәрен тикшереп ҡарарға мөмкинлек юҡ. Унда бөтәһе лә шул яҙма телмәргә ҡоролған, әммә бында ла бына төп бер үҙенсәлек бар тип әйтәйек инде. Бында телде яҡшы белгән башҡорт милләтле балалар ғына ҡатнашмай. Унда хатта урыҫ милләтле балалар ҙа, башҡа милләт вәкилдәре лә ҡатнашала, сөнки биремдәр, заданиялар урыҫ телендә лә бирелә, башҡорт теле менән бер рәттән. Әгәр ҙә ул башҡортса аңлай икән, ул биремдәрҙе һәйбәт итеп үтәп сыға ала. Бының менән мин нимә әйтмәксемен? Башҡорт теле беҙҙең республикала 2 кимәлдә уҡытыла бит инде. Береһе башҡорт телендә иркен һөйләшкән башҡорт милләтле балалар өсөн, ягъни туған тел булараҡ өйрәнелә башҡорт теле. Ә икенсе аудитория өсөн дип әйтәйек инде, башҡа милләт балалары башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнелә. Улар өсөн дә мөмкин. Улар өсөн дә мөмкин. Ул да бит һәйбәт мөмкинлек. Шулай бит, әйҙә улар да ҡатнашып ҡараһындар. Был инде полиглоттарҙы тәрбиәләүҙең бер алымы тип әйтергә мөмкин. Беренсенән беҙ башҡорт теленә иғтибар тәрбиәләйбеҙ һәм ихтирам тәрбиәләйбеҙ, һәм икенсенән полиглоттар өсөн. Һәм бына ошо олимпиадаларҙың мин һөҙөмтәһен нимәлә күрәм? Әлбиттә, иң тәү сиратта ул белемде тикшереп ҡарау сараһы. Ә икенсенән бит бына ошонда олимпиада ваҡытында балалар бер-береһе менән аралашалар. Мына уйлап ҡарағыҙ әле, Өфөгә еңеүсе булып икенсе этапҡа килделәр ти. Һеҙ беләһегеҙме нисек ул олимпиадаға улар теләп килгәндәрен? Мәҫәлән, Биләриттән, Иҙел башынан улар таңғы 4-тә тороп 5-тә юлға сығалар. Һәм килеп, мына шундай шатлыҡ менән ниһайәт килеп еттек. Ниһайәт беҙ башҡорт теле буйынса иң көслө балалар менән аралашыу мөмкинлегенә эйәбеҙ тибеҙ. Әлбиттә, университет менән танышлар. Университет менән танышлар. Әлбиттә, беҙ уларға мәҙәни программала әҙерләйбеҙ. Факультет студенттары иң матур номерҙарын әҙерләп, уларҙы ҡәҙерле ҡунаҡ көткәндәге кеүек итеп ҡаршы ала. Ул аралашыу мөмкинлеге. Унан һуң унда беҙҙең матур күргәҙмәләр эшләй. Шул китап нәшриәте үҙенең иң матур китаптарын тәҡдим итә. Бына ауылдан килгән балалар өсөн ул да матур мөмкинлек бит. Улар шунда студенттар менән танышалар, һәм уларҙы алып килгән уҡытыусылар өсөн ул бит олимпиадаға әҙерләү еңел түгел. Унда уҡытыусының да хеҙмәтен күҙең унан ысҡындырырға ярамай. Сөнки уҡытыусы егәрле булмаһа, олимпиадала бер уҡыусы ла ҡатнашмаясаҡ, дәртләндереп тороусы булмаһа. Был улар өсөн тәжрибә уртаҡлашыу майҙансығы ла һәм иң мөһим маҡсаттарҙың береһе мәктәп уҡыусылары үҙебеҙҙең университеттарҙа һайлаһын. Шулай бит. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Уңыштар теләйбеҙ был олимпиадаларҙы үткәреүҙә һәм әлбиттә олимпиадала ҡатнашҡан уҡыусыларға, уҡытыусыларға еңеүҙәр теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Өфө фән һәм технологиялар университетының башҡорт филологияһы, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.